Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз, Яңа Гасыр каналында татарлар тапшыруы үз эшен башлап җибәрә. Без Габдулла Тукай атналыгына аяк бастык. Бөек шәхесебез безгә үрнәк юл сызган. Без тайпылмыйча шушы юлдан алга таба атлыйбыз. Бүген безнең программада Луганск Халык Республикасының татар иҗтимагый оешмалары белән очрашу. Татар халкы әйткән, ул бер очрашу үзе бер гомер. Менә шулай утырашып, сөйләшеп, җырлар. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясенә дәгъва кылучылар белән таныштыруыбызны дәвам иттерәбез. Ягыннан да, әни ягыннан да. Шип татарлар. Ничек башкача булырга мөмкин? Әлбәттә, мин буларны сеңдереп үстем киченәдән, бала чагыннан. Ана телен өйрәнүгә бер адым. Арина. Ага. Мин? Девочка, Мин девочка. Не забывай, передаем. Сембер татар язучыларының чираттагы форумында нинди мәсьәләләр күтәрелде? Biz хәзер Татарстан Язучылар Берлегенең бүлекчәсе буларак, бу гурурисм белән барып да кутларга тиешбез. Һәм безнең анда сафларыбыз артырга тиеш. Теплая речка авылында эшмәкәрләр. Тәмне, бөтен нәрсәләре тәмне, атнаса бер киләләр. Һәр вакыт алабыз. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары, Бөтен дөнья татар конгрессы Милли шура рәисе Васил Шәйхразиев эш сәфәре белән Луганский Халык Республикасында булды. Биредә ул татар иҗтимагый оешмалары активы белән очрашты. Тулырак безнең видеоязмада. Менә ай вакытта аңлар өчен телкирәк түгел, күзгә күз карауда җитә. Васил Шәйхразиев Донецкида узган очрашуда катнашучыларны сәламләп Бөтен дөнья татар конгрессы тарихы, эшчәнлеге, проектлары хакында сөйләде. Әлеге залга күрше-тирә шәһәрләрдән дә татарлар җыелган иде. Иң кадерлесе кара-каршы аралашу билгеле. Безнең шәһәребез Бурлыктан беләсез инде. Телевизордан без шокмыйбыз. Хезмәтче шәһәребез, эшчән шәһәребез. Менә без татарлар күп. Татарча рәхәтләнеп тыңлап утырдык. Рәхәтләнеп. Казаннан безгә бик күп булышалар. Сезгә бик зур рәхмәт. Казаннан килеп крышаларны ремонтировали Макеевкада. Хәзерге җегетләр, минем улым алар белән эшли. Хәзер Луганскига китте тоже. Бергә татарлар белән. Менә Илләр тынычланыр, без исә тулы канлы тормыш белән яшәрбез. Халкыбызның гореф-гадәтләрен торгызып гомер итәрбез диләр алар. Билгеле, мондагы татар халкының күбесе шахталарда эшләргә дип килгән һәм шушында гомер итеп калган. 45-46 елда сугыштан соң эшләгәннәр шахталарда бында. Быел халыкара шахтерлар Сабан туе Кемерово өлкәсе Прокопьевский шәһәрендә узачак. Инде монда гомер итүче милләттәшләребез киләчәктә шушы җирлектә дә халыкара шахтерлар Сабан туен уздыру өмете белән яши. Тагын бер куанычлы хәбәр. Донецкида шәһәр хакимияте татарлар үзәге өчен офис бүлеп бирү турында сөйләшү алып бара. Бик зур рәхмәт, что таптыгыз вакыт, таптыгыз возможности, курыкмадыгыз, что биредә аталар көндә килдегез безгә. Ничегәтә иде Минтимир Шаймиев, уважаемый очень человек, без бергә булдырабыз. Алла кушса, да. Вот хазер, восстанавливая связи со своей малой родиной, да, попытаемся вот үзгәртергә безнеке тормышыбызны касы вот хәзер бездә бар. Очрашу азагында Милли шура рәисе Бөтен дөнья татар конгрессының бүләкләрендә тапшырды. Передаем большой мәхәббәт үзебезгә. Васил Шәйхразиев җитәкчелегендәге делегация Луганский Халык Республикасы Луганский шәһәрендә очрашуларын дәвам итте. Анда шулай ук аралашу, җырлашу, бүләкләү мизгелләре хәтердә калачак. Татар халкы әйткән, ул бер очрашу үзе бер гомер. Милли шура рәисе шулай ук Бөтен дөнья татар конгрессының бүләкләрен тапшырды. Җаным ансамблена милли киемнәр, матур әдәбият китаплары бүләк ителде. Ансамбль әгъзалары исә очрашуга ук милли киемнәрен киеп тә куйды. Это наши якташларыбыз шундый зур бүләкләр алып килделәр. Рәхмәт япсын сезгә бик зур. Минем соравымны хатыма җавап биреп, ел ярымда шуларны элгертүгез өчен. Мин инде хәзер кушма вакытымнан бирелде. 35, наверное, уже больше. Шул эш белән шөгыльләнәм. Бу бик күңел ризыгы. Очраттык, күрдек, бәләкәй ярдәм иттек, бер-беребезгә карап елмаеп, йөрәккә мой булып ята торган матур сүзләр әйттек тә, әгәр ике якында бәхет булса, без бәхетле дип әйтәбез. Шуның өчен йөрибез. И говорим о том, что да, Россия великая страна, она очень большая. 147 миллионов населения, народов проживает, 190 национальностей.
И татары, вторые, как коренной народ, численности, который созидает, работает. И сегодня Республика Татарстан является опорным регионом Российской Федерации. Лейсана Садыриддинова, Алина Сулейманова, Андрей Ключников, татарлар, Донецкий, Луганский, Халық республикалары. Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына дәгъва кылучылар белән таныштыруыбызны дәвам иттерәбез. Бу юлы сынлы сәнгать өлкәсендәге намзәтләр турында сөйләрбез. Алар арасында Татарстан Республикасының халык рәссамы Рабис Сәләхов, сынчы Кадим Җәмитов, фотографлар Рамил Гали белән Евгений Канаев. Соңгылары тандем буларак тәкъдим ителгән. Сюжетны карыйк. Мәскәүдә яшәүче Кадим Җәмитовның иң танылган эшләренең берсе Татарстан Республикасының милли китапханәсе каршында торган Хөррият стелласы. Әмирхан белән Тукай өстендә эшләгән вакыт 2 көн 1 төн йокламадым. Кадим Җәмитовның бөек шагыйребез Габдулла Тукайга багышланган эшләре шактый. Аның шәхесенә дә, иҗатына да мөрәҗәгать итә. Оренбургта каһарман шагыйрь Муса Җәлилгә һәйкәле бар. Гомумән, иҗатында татар шәхесләре, халкыбызның асыл затлары зур урын алып тора. Тукай премиясына күренекле татар мәдәнияте эшлеклеләренә багышланган эшләре өчен тәкъдим ителгән. Булып чыга ягыннан да, әни ягыннан да. Шип-ши татарлар. Ничек башкача булырга мөмкин? Әлбәттә, мин буларны сеңдереп үстем киченәдән, бала чагыннан. Зата барма, Рушан Йылдыз, Су юлы, Уйыл, Су буйлап, Сибилә чәчем, Рамай. Бу Рабис Сәләховның кайбер рәсемнәренең атамалары. Аның иҗатында татар халкының җырларына салынган кайгы борчулары, сөенечләре барысы да урын алган. Рәсемнәр иллюстрация түгел, ә җырлаганда башында туган образларны киндергә төшерә ул. Татар халык җырларына багышлама кебегрәк һәрберсенә. Җырның күңелгә якын халәтен истә тотып, әнә шул күңелдә йөри, үзе композициягә килеп чыга. Татар халык җырлары безнең халкыбызның торышы дип әйтсәк тә була бит. Инде тарихыдан да, торышы да, халәте дә бүгенге көндә кичәгесе дә, иртәгесе дә дип әйтсәк тә була инде. Нәкышчы, гамәли бизәлеш сәнгате рәссамы, дизайн остасы, Татарстан Республикасының халык рәссамы Рабис Сәләхов Габдулла Тукай премиясенә татар халык җырлары мотивлары буенча эшләр циклы өчен тәкъдим ителгән. Рәссамлар берлегендә ул безнең хәзерге профессиональ рәссамларны берләштерергә тырыша һәм безнең сәнгатьнең теге профессионализм үстерү өлкәсендә эшли, инде юлында эшли. Әмма әсәрләре аның инде һич шиксез кызык һәм яңарыш алып килә безнең сәнгатькә. Ул ниндидер бер синтез, сынлы сәнгатьнең, музыканың, безнең моңның, татар моңын һәм инде әдәбиятта фольклор. Шундый күп өлкәне бер әсәрдә берләштерә торган андый рәссамнар юк диярлек. Тарих, китаплар, фәнни мәкаләләр, кинохроника һәм төрле архив документларында гына түгел, фотосурәтләрдә дә саклана. Фотографлар Рамил Гали һәм Евгений Канаев Габдулла Тукай премиясенә тормыш поэзиясе һәм прозасы 1980-90 елларда Татарстан дигән проекты белән тәкъдим ителгән. 50дән артык фотосурәттә катлаулы һәм кызыклы чор вакыйгалары чагылыш тапкан. Фотографы мы третий раз. Тукай премиясына фотографлар 3нче мәртәбә тәкъдим ителә. Моңарчы Рифхат Якупов һәм Фәрит Губаев дәгъва кылып караган иде. Бу юлы без көчне арттырырга булдык. Евгений Канаев белән бергә тәкъдим ителдек. 80-90 еллардагы Татарстанга 2 фотограф күзлегеннән карап тулы картина барлыкка килә. Более ёмкий материал получается. Почему-то у народа всегда возникает... Халык фотосурәткә төшерү бик җайлы дип уйлый. Хәзер бит инде күп кешедә техника бар, тик бу алай түгел. Шедевр ясар өчен еллар дәвамында тәҗрибә җыярга кирәк. Фотографның башында мәдәни, идеологик һәм башка төрле мәгълүмат булырга тиеш. Нужно прожить какую-то жизнь. Берничә тапшыру дәвамында без сезне Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясына дәгъва кылучылар белән таныштырып бардык. Алар һәрберсе милләт яшәешенә үз өлешен керткән шәхесләр. Хәзер инде жюри комиссиясының карарына көтәсе калды.
Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреатларын 26 апрельдә бөек шагыйребезнең туган көнендә игълан итәчәкләр. Эльвира Хөснетдинова, Владимир Гурьянов, Татарлар, Казан. Бүген Свердловск өлкәсендә 170 меңгә якын татар гомер итә. Екатеринбург шәһәрендә исә 50 меңләп милләттәшебез яши. Кызганыч, аларның күбесе ана телендә сөйләшми. Бу мәсьәләне хәл итәр өчен шәһәрдә татар телен өйрәнү буенча махсус дәресләр ачып җибәргәннәр. Әлеге дәресләрдә телне өйрәнеп буламы? Укучыларны җәлеп итәр өчен нинди эшләр башкарыла? Бу һәм башка сорауларга җавап киләсе видеоязмада. Biz bugün tüşüm kilişin öğrenəbiz edəgiz yazığız dəftərlərə tüşüm kilişi. Татар теленең грамматикасы җиңелләрдән түгел, аеруча телне әле өйрәнә башлаганнар өчен. Биредәге уку парталары янында төрле яшьтәге кешеләрне, төрле һөнәр ияләре булганнарны гына түгел, хәтта төрле милләт вәкилләрен дә күреп була. Татарстан Республикасының Свердловск өлкәсендәге даими вәкиллеге каршындагы Екатеринбург шәһәренең Каюм Насыйри исемендәге институтына аларны татар халкының тарихы һәм мәдәнияте белән танышу теләге җәлеп иткән. Сюда пришел, так как у меня подрастают два племянника татарина. Ике туган сеңелемнең ике улы бар. Әтиләре ягыннан алар татарлар. Миңа кунакка килеп йөргәндә алар белән туган телләрендә аралашырга телим. Шуңа күрә татар тел курсларына йөрергә уйладым. Булдыра алырмын микән? Карарбыз. Минем әни дә, әти дә алар татарлар. Татар тел бу миңа мөһим. Шуннан миңа татар телне укырга кирәк. 25 ел дәвамында Татарстанның Уралдагы даими вәкиллеге тарафыннан берничә тапкыр якшәмбе мәктәбен оештыру омтылышы булган. Олиня Имадиева бирегә татар телен укытыр өчен чакырылган 9нчы мөгаллимә. Ул Казанда туып үскән, татар гимназиясында укыган һәм Казан Федераль университетының филология һәм мәдәният-ара коммуникациялар институтының тел һәм әдәбият белеме юнәлеше буенча аспирантураны тәмамлаган. Екатеринбург белән аны шәхси тормышы бәйли. Бирегә ул ире Алексей янына күченеп килә. Төркемебез менә бу 2 ел дәверендә бик дустана мөнәсәбәттә. Алар үзләре теләп әйтәләр: Алина Дамировна, әйдәгез мәсәлән дәрестә җырлыйбыз, әйдәгез клиплар карыйбыз, әйдәгез фильм карыйбыз. Гомумән беренче дәресләрне алганда һәм хәзерге дәресне карасак, безнең дәресләр бик үзгәрде. Лиса, татарша ничек була? Түлке. Давайте все вместе. Просвещение мәгариф үзәгендә балаларга татар телен уен формасында укыталар. Уйнап алар хайван, үсемлек, яшелчә, предметлар исемнәрен тизрәк истә калдыра. Укытучы сүзләренчә, көндәлегендә күбрәк рус телендә аралашучы балалар өчен татар теленең фонетик үзенчәлекләрен үзләштерү кыенрак. Балалар татар телен ишетеп үсмиләр. Зур әнисенә, зур әтисенә ерак торгач, алар гелдәп кайтып йөри алмыйлар, барып йөри алмыйлар. Шуңарга аларның һәрбер татар хәрефләрен куярга туры килә. 4 яшьлек Владимир һәм аның әнисе Светланага татар теле дәресләренә йөрергә туганнары киңәш иткән. Здесь мне понравилось очень обучение. Биредә балаларны уйнатып укыталар. Моннан тыш, улым яңа өйрәнгән сүзләрне өйдә дәвәнисе белән дә кабатлый. Бик теләп йөрибез. Арина. Ага. Мин? Девочка. Мин девочка. Не забывай, передаем. Май ахырында Екатеринбург шәһәрендәге татар теле курслары каникулларга китә. Тик сентябрь аенда алар үз эшен дәвам итәчәк. Игътибарлы укытучылар, җылы дустана мөнәсәбәт, фикердәшләрен белән аралашу, яңа кешеләр белән танышу мөмкинлеге, булар барысы да татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен зур бонус булып тора. Балаларыгыз белән бергә татар теле курсларына килегез. Биредә бик кызык булачак дип укытучылар. Олия Садыкова, Альфия Габдушева, Юлия Ишлентова, Татарлар, Екатеринбург. Мөхтәрәм тамашачыларыбыз, сез татарлар тапшыруын карыйсыз программабызның 2нче өлешендә. Сембер татар язучыларының чираттагы форумында нинди мәсьәләләр күтәрелде? Без хәзер Татарстан язучылар берлегенең бүлекчәсе буларак, бу гурурисм белән барып да гурларга тиешбез. Һәм безнең анда сафларыбыз артырга тиеш. Теплая речка авылында эшмәкәрләр. Тәмне, бөтен нәрсәләре тәмне, атнаса бер киләләр. Һәр вакыт алабыз.
Татарстан Республикасы язучылар берлеге үз ишенлеген киңәйтә. Ульяновскида берлекнең бүлекчәсе ачылды. Бу хакта Сембер татар язучыларының чираттагы форумында игълан иттеләр. Казан язучылары катнашында узган әлеге җыенга өлкәнең шәһәр һәм авылларыннан дистәләгән каләм иясе килде. Анда яңгыраган фикер тәкъдимнәрне бу төбәктәге үз хәбәрчебез Рамис Сафин тыңлап кайтты. Сембер Ульяновск төбәге күп еллык тарихы булган татар әдәбиятына үз чорында байтак танылган язучыларның биргән якларының берсе. Габделҗаппар Кандалый, Сәгыйть Сүнчәләй, Сәхап Урайский, Ибраһим Нуруллин, Лирун Хамидуллин шуларның кайберләре генә. Шунсы сөенечле, заманында татар классик язучыларның эшен дәвам иттерүчеләр бүгендә юк түгел. Узган гасырның 80-нче еллар азагында Ульяновск татар язучылары шәһәрнең 17-нче милли китапханәсенә җыелып, үзләренең каләмдәш дип аталган клуб оештыралар. Айна 1-2 мәртәбә шунда сөйләшеп, нәрсә булган хәбәрләр турында, кем нәрсә яза, язган әйберләрне укып, карап, тикшереп, киңәшләр биреп, үзләренең һәркем үзенчә. Нәкъ менә шул чорда 1995 елда Ульяновск язучылары татар телендә үзләренең беренче китапларын чыгаруга да ирешәләр. Дистәдән артык язучының язмалары кергән әлеге китапка Сембер язлары дип исем бирәләр. 3-4 елга бер тапкыр чыгучы әлеге китапның 2019 елда 7-нче басмасы да дөнья күрде. Бүгенге җыенда да каләм ияләре Сембер язларының яңа китабын чыгару, язучылар оешмасына күбрәк яшьләрне тарту кебек җитди мәсьәләләргә тукталдылар. Кызганычка каршы менә аларга хәзерге язучыларыбызга алмашка килүче юк дип әйтсәк тә була. Мәктәпләрдә ана теле фән буларак укытылса гына да безнең язучыларыбыз, каләм осталарыбыз булырлар иде. Хак сүзләр гаиләдә татарча аралашмагач, мәктәпләрдә татар телен укытмагач, иҗади сәләте булган балалар да татар телендә язучы була алмый шул. Элек мәктәпләрдә әдәбият түгәрәкләре гөрләп эшли иде. Кызганыч соңгы вакытта менә бу эшләр беркадәр теге сүрелә башлады. Әмма ләкин барыбер һәрбер төбәктә дә талантлар бар. Яшь шагыйрә Динә Сафинага да мәктәптә татар телендә укырга мөмкин булмый. Шуңа күрә дә беренче шигырьләрне ул башта рус телендә иҗат итә. Минем исламга килгәч бик теләгем булды халыкка, җәмәгатькә матур, шулай мине әйтергә, сөйләргә ислам динен нурын йөрәкләренә кертәргә. Ульяновск татар язучылары берләшмәсенең икенче бер яшь әгъзасы Рита Имаметдинованың быел беренче китабы дөнья күргән. Кулыма инде каләм алып, дәфтәргә яза башлагач, 9-10 яшьләрдә ул шигырьләрне инде мин дәфтәргә язып, аны теркәп куйдым. 2000 еллар башында Ульяновскида татар язучыларының саны 30-дан артып китә. Шул чорда алар үзара киңәшәләр дә өлкә татар автономиясе каршында берләшмә оештыралар. Аңа җитәкче итеп байтак китаплар авторы Татарстан язучылар берлеге әгъзасы Шәфиq Имаддиновны сайлап куялар. Байтак кына эшләр башкарылды. Яңа гына табактан чыккан китапларыбызны укучыларга тәкъдим итү кичәләре. Таныклы шагыйрьләребез Тукай, Җәлил, атналыклары, Сембер иясенең тарихи тормышына кагылган түгәрәк стәлләр. Татарстан язучылар берлеге рәис урынбасары Рифат Җамал бүгенге җыенга шатлыклы хәбәр алып килгән. Ул Ульяновскида берлекнең бүлеген ачу турындагы карарны игълан итте. Ульяновск өлкәсендә яшәп иҗат итүче язучыларның татар әдәбиятына керткән зур өлешен һәм бүгенге язучыларның актив иҗат эшчәнлеген исәпкә алып, Татарстан язучылар берлегенең Ульяновск бүлеген ачарга. Сер түгел соңгы елларда татар телен мәктәпләрдән кысырыклап чыгаргач, Ульяновск татарлары аны мәчет мәдрәсәләрдә һәм китапханәләрдә укыту өчен оештырып җибәрделәр. Бүгенге җыенда анда укытучылар үз тәҗрибәләре белән дә уртаклашты. Иң беренчедән татанда инде диалог, ничек исәнләшергә, ничек саубуллашырга. Аннары бүгенге көндә нинди сүзләр бар? Хайваннарның исемлеген, нинди китапларның, алардан кайчанга килеп сорама, ничә хариф безнең бар дип, алар беләләр. Һәр гаиләдән 2-3 бала йөри. Менә шулай. Бер генә балалы гаилә юк. Өлкә татар милли мәдәни автономиясенең 2 елга бер тапкыр бирелә торган Габделҗаппар Кандалый исемендәге быелгы премиясенә берничә китап авторы, актив җәмәгать эшлеклесе Гөлсинә Хәнәфи лаек булды. Яшь шагыйрә Рита Имаметдиновага Татарстан язучылар берлегенең рәхмәт хаты тапшырылды. Әнә шундый күңелгә ятышлы мизгелләр, шул вакытта йөрәкне әрнеткән проблемалар белән каурый каләм изеннән дип аталган быелгы форумда тарихта калды. Ульяновск өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Мәдәрисов, татарлар.
Кемерово өлкәсенең Ижмор районында урнашкан Теплая речка авылына атаманы кышын да туңмый торган елга исеменнән биргәннәр. Авыл тарихы турында беренче мәгълүмат 18 гасырның башына карый. Кайчандыр Сибир трактының бу җирлеге буенча Томскидан көнчыгышка тире, йөн, алтын, уылдык, бакыр белән арбалар барган. Каршы юнәлештә Кытайдан атларга төяп төрле кирәк-ярак әйберләр алып кайтканнар. Соңгы халык санын алу буенча биредә 388 кеше яши, кайчандыр хуҗалыклар саны гына 500дән арткан була. Авылның тарихы әле язылмаган. Безнең хезмәттәшләребез аның видеоверсиясын барлап кайтты. Бүген дә юл кешеләргә хезмәт итүен дәвам итә. Хәтта азык-төлекне дә кешеләр кибеттән түгел, юлда тикшерелгән тәэмин итүчеләрдән сатып ала икән. Тәмне, бөтен нәрсәләре тәмне, атнаса бер киләләр, һәр вакыт алабыз. Авыл белән элемтәне икмәк исе белән җыйга салырга булдык. Теплая речкада сакланган тарихи истәлекләрне безгә җирле гид Фәиз сөйләде. Сүләү буенча инде, әле мондан 1-2 километр бар әле, менә шулай. И теге очта да тоже озын күпер булган. Бездә шулай да озын күпер, бездә тыгыш, буш, менә шулай сөйлибез инде. Авыл күләме бүгендә бик зур. Кайчандыр йортлар хәзерге зират янындагы иске мәчеткә кадәр барып җиткән. 3 гасырдан артык вакыт дәврендә зират инде үзе дә тарих һәйкәле булып тора. Монда гарәп телендә язылган кабер ташлары, бүрәнәләрдән ясалган каралмалар да сакланган. Мин Мулла вазифасын эшли башладым 2014 елда. Сезгә хәтле кем иде? Миңа хәтле иде Шайхуллов Фахретдин абзый иде. Үзе Казанныкы монда тора иде инде. Советлар чорында биредә 3 колхоз булган. Азат Сибир, Кызыл байрак, Кызыл трактор. Бүген ул вакыт тормышы хакында менә бу фермалар искә төшерә. Менә күрдегезме? И все. Ноги белые, видишь, как парни выращенные. 15 ел элек бу фермалар буш торган. Һәм Хасан Ядигаров үзенең сыйныфташы энесе белән бергә монда атлар үрчәтә башлыйлар. Без хуҗаның горурлыгы булган атларын тәкъдим итүне сорадык. Алар Сибир сабантуйларының күрке. Атлар породистылар да бар, простойлар да бар, ахалтикинислар да бар, ниләр да бар, араплар да бар дигән шикелле. Ну, в основном орловцы, скачкаларга, ниләргә йөреп торган орловецлар. Ну, шобышырга да йөрибез, рабочийларыбыз булай бар менә. Атларны әйтешә биттереп карыйлар дигән шикелле татар кешесе ат жарата. Хасан абыйны иң беренчедән атлар белән балаларны кызыксынуы куандыра. Аларны ул теләк белдерүгә яраткан атларны утыртып йөртә. Балаларны китерәләр экскурсиягә, атлар менә чыгаралар, атланып йөриләр, занимация итәләр шунда инде. Просто без бер нәрсәкә алардан иметмик акчадыр нидер. Просто для души, для балаларга Фәиз абый безнең йөртә аларны монда, дитә. Хәзер авыл җәйге сезонга, сабантуйларга һәм туристлар килүенә әзерләнә. Күрешербез әле. Кемерово өлкәсенең Теплая речка авылыннан Елена Софьевна Анатолий Шустов, татарлар. Апрель Тукай айы. Габдулла Тукай халык күңелендә аерым урын алган бөек шагыйрь. Аңа багышланган шигырь юллары бехисап. Атна дәвамында сезне дә алар белән таныштырып барырбыз. Бүген исә Сәлисә Гәрәева шигырь юлларын тәкъдим итәбез. Тукай килә апрель тыны булып, кышлар кайткан кебек иделгә. Тукай яши, җырлы язлар булып, 1000 гарасат кичкән илемдә. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.